Кояш чыккан якта, еракта. Башкортстанның 25 еллыгына багышлана. Утлы калкан булып кояш чыга, чагылып-чагылып уйный инҗе кар. Кояш чыккан якта бик еракта, Башкортстан дигән җирем бар. Шушы җирнең аяз күк астында җил тибрәткән минем бишекне, шушы җирдә көн яктысын күрдем һәм анамның өнен ишеттем. Мәгърур Урал ата булып мине итәгендә сөеп үстерде. Ярларына төшсәм Агыйделкәй су урынына ширбәт эчерде. 22 тапкыр ташу күрдем, каеннарның суын татыдым, үләннәрдә аңнап каршыладым тәүге күкрәүләрнең шатлыгын. Язлар саен урамнарда йөрдем, ап-ак чәчәк сынган муелны, һәм гомеремдә яфрак шавы астында шулай үтәр кебек тоелды. Көн чыгышта таң аткан бер мәлдә, көн батышны ялкын янмады. Шул ялгынның сөрмәннән хатта сары көйде Идел ярлары. Дагаланган немец итекләре ил ызанын таптап чыктылар. Сары аждаһалар бу иртәдә тәүге корбаннарын йоттылар. Бу иртәдә минем туганымның каны тамды үлән өстенә. Зур юл тузанында сабыйларның күз яшьләре тәгәрәп төштеләр. Оя ташлап таң ягына очты, куркылдашып кошлар төркеме, тик мөлдерәп калды арышларның ак серкәләр аскан керфеге. Мәскәү суккан тревоганың өне яңгырап үтте шушы иртәне. Баһадирлар сафына чыгып басты әзмәвердәй Урал ирләре. Идел иярләгән талмасатлар очкын чәчрәттеләр басканда. Урал койган кылычларның таш ярыр иде чапканда. Озатырга чыкты Башкортстан, ил теләде безгә ак юлны. Аналарның биргән фатихасы баш өстендә уйнар нур булды. Күкселләнеп шунды туган тупрак, дала җиле хуш ис бөркеде. Юлыбызга серкә очып калды, арышларның озын керфеге. Утлы калкан булып кояш чыга, чагылып-чагылып уйный инҗе кар. Кояш чыккан якта бик еракта 25 яшьлек җирем бар. Шушы җирнең күгәрчене һаман башчыма килеп кагыла. Гашыйк идем элек гөлләренә, ташларын да хәзер сагынам. 3нче кат кырлар уянадыр, пар күтәрдән язгы сулыштан. 3нче яз ияреңнән төшмәй, аждаһага каршы сугышам. Җил дагалар әле яфрак түгел, аяклары атның талмады. Күпме турассам да йөзе кайтып, бу кылычым кылга калмады. Тиздән аны соңгы кат селтәрмен, һәм иң якты бер көн туганда артык Илбасарның җирән башы кабак булып аунар тузанда. Башкортстан, изге бәхетеңә чирек гасыр тулган иртәне, яу кырганда дошманыңа каршы кылыч кайрап тәбрик итәрмен. Туплар гөрелдәве, төтен куку кебек уйсуланып барган тарларда, дошман өчен яшен булыр таңда. Безнең якта давыл ярала, таңда һөҗүм. Минем аргамагым тибенә-тибенә ашый сулысын. Таңда һөҗүм, ярсу сәгатьләре, күкрәгемә сыймый сулышым. Таңда һөҗүм, давыл уртасында кылычымнан челтерәп ут уйнар. Чөнки минем җиңүемне көткән Башкортстан дигән илем бар.